Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Банкам мне интересно, когда человек, взяв займ на какой-то большой срок, гасит его быстро. Кредит алырга җыенасыз икән, алдан ук кредит тарихыгызны белешергә кирәк. Заплатить начисленные налоги удобнее всего какими способами? Шәхси салымнарны түләү вакыты. Әлмәт Татар дәүләт театры кабат премьера тәкъдим итте. Республикада COVID-19-га кагылышлы агымдагы вәзгыять яңа чикләү чаралары кертергә мәҗбүр итә. Бу хакта Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов Татарстан Республикасы Хөкүмәте йортында узган традицион киңәшмәдә хәбәр итте. Катгый чикләүләр санитар-эпидемиологик хәлне яхшырту өчен гамәлдә булачак. Рөстәм Миңнеханов искә төшергәнчә, республиканың баш дәүләт санитар табибы карары белән 9 ноябрьдән беренче прививканы ясатмаган хезмәткәрләрне соңгы 6 ай эчендә медицина ягыннан кире кагулары булган яки авырган затлардан тыш эштән читләштерү күрсәтмәсе бирелде. Рөстәм Миңнеханов 60 яшьтән өлкәнрәкләр арасында вакцинацияләүнең тиешле темплар булмавын билгеләп үтте. 2 атнадан соң 60 яшьтән өлкәнрәк QR коды яки медицина күрсәткечләре буенча вакцинация тыелганлыкка белешмәсе булмаган затлар өчен транспорт карталарының гамәлдә булуын туктатып торып планлаштырыла. Контрольны тәэмин итү өчен Татарстан Республикасы Президенты вакцинацияны медицина ярдәме күрсәтү турында белешмәнең электрон варианты формасын эшләргә кушты. Студентлар арасында да вакцинация дәрәҗәсе түбән булуы күзәтелә. Һөнәри белем бирү оешмалары җитәкчеләренә мөрәҗәгать итеп, Рөстәм Миңнеханов уку процессын 18 яшьтән өлкәнрәк затларга QR код яки медицина күрсәткечләре буенча вакцинация тыелганлыкка белешмә күрсәтеп, көндезге дәресләргә кертүне оештырырга тәкъдим итте. Шулай ук президент профессор мөгаллимнәр составын һәм уку йортларының барлык хезмәткәрләрен мәҗбүри вакцинацияләү турында да искәртте. Бүгенге көнгә Әлмәт районында барлыгы 87 меңгә якын кеше COVID-19-га каршы прививка ясаткан инде. Фирай Юнусова, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Төрле милеккә ия булган гражданнарга тиздән үзенең салым йөкләмәсен үтәргә туры киләчәк. 2020 елга милек салымнарын түләү срогы тәмамланганчы 1 айдан да кимрәк вакыт калды. Шәхси салымнарны кайчанга кадәр түләргә кирәк һәм билгеләнгән срокны үткәрү ни белән яный? Бу һәм башка яңалыклар эшлекле хәбәрләр рубрикасында. Билгеле булганча, яңа закон буенча 2021 елның 1 сентябреннән гражданнар гаражлар гына рәсмиләштереп калмыйча, алар урнашкан дәүләт һәм муниципаль җир кишәрлекләрен дә бушлай хосусыйлаштыра алалар. Гражданнарга үз ихтыяҗлары өчен мондый җир кишәрлекләре бирү турындагы карарны дәүләт яки муниципаль хакимият органнары кабул итә. Шуңа күрә гариза бирүчеләргә документлар белән күчемсез милек объектлары урнашкан урын буенча башкарма комитетка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Казанда район администрацияләре булса, республика районнарында бу милек һәм җир мөнәсәбәтләре палатлары. Әмма үз хокукларын гамәлгә ашыру өчен мөрәҗәгать иткәндә гражданнар кыенлыклар кичерә, чөнки алар муниципаль хезмәт күрсәтү өчен кирәкле документлар исемлеге турында җитәрлек дәрәҗәдә хәбәрдар түгел. Гараж амнистиясе астына теге яки бу төр гаражлар, күп катлы комплексларда гараж бокслары, җир асты комплексларында урнашкан гаражлар һәм башкалар эләгәме юкмы дигән мәсьәләдә аңлашылмаучанлык бар. Моннан тыш, әгәр җир участогы элек гараж кооперативына бирелгән җир участогыннан төзелгән булса, капиталь булмаган гаражлар астында җир кишәрлекләре бирү мәсьәләсендә дә аңлау юк. Шулай ук гараж хуҗасы вафат булгач, гаражга мирас хокукы турында таныклык бирелмәгән очракта да күп сораулар туа. 22 октябрьдә Россия Федерациясе сәламәтлек саклау министрлыгының буйрыгы чык. Аның нигезендә коронавирустан вакцинация турындагы сертификат рәсми документ санала. Әлеге буйрык кичә 8 ноябрьдән үз көченә керде. Шуңа бәйле рәвештә вакцинация турында ялган сертификат күрсәтүчләренә җинаять җаваплылыгы көтә. Татарстан Республикасы буенча Эчке эшләр министры урынбасары Алексей Соколов Татар информ агентлыгында узган матбугат конференциясендә шулай дип белдерде. Ялган сертификатны сатып алу, саклау яки аннан файдалану, ялган документны белә торып сатып алу, саклау, илтү маддәсе буенча квалификация әйләнәчәк. Әлеге мәддә буенча иң зур җәза 1 елга кадәр иректән мәхрүм итү. Шул рәвешле җәза чарасы көчәйтеләчәк һәм җинаятьчел гамәлләр исемлеге киңәйтеләчәк. Ялган документтан файдаланучы гражданнарны түгел, документны ошатып ясаган, шулай ук аны сатып алган, саклаган һәм илтеп биргән затлар да җинаять җаваплылыгына тартылачак дип хәбәр итте Алексей Соколов. Фатир, бүлмә, йорт, җир участоклары һәм транспорт чаралары хуҗаларына милеккә җир һәм транспорт салымнарын түләү вакыты җитте. Физик затларга бу салымнарны милек турындагы мәгълүматлар нигезендә салым инспекциясе исәпли. Түләү суммалары федераль салым хезмәте җибәрә торган салым хәбәрнамәләрендә күрсәтелгән. Салым кодексында теләсә кайсы төбәктәге мөлкәткә салымда акчаны янга калдыра ала торган ташламалы гражданнар исемлеге бар. Право на налоговую льготу имеют следующие категории налогоплательщиков.
Это герои. Солым ташламаларына түбәндәге категория солым түләүчеләрнең хукукы бар. Алар СССР һәм Россия Федерация геройлары, Дон ордены кавалерлары, Бөек Ватан сугышында, гражданнар сугышында катнашучылар, әфганчылар, элекке хәрбиләр, хәрби хезмәткәрләрнең гаилә әгъзалары, туендыручысын югалтканнар, беренче һәм икенче төркем инвалидлар, балачак инвалидлары, пенсионерлар, Чернобыльчеләр һәм башка категорияләр. Солым ташламаларының тулы исемлеге Россия Федераль солым хезмәте сайтында милек солымнары буенча ставкалар һәм ташламалар турында белешмә дигән бүлектә күрсәтелгән. Полный перечень налоговых льгот по имущественным налогам можно посмотреть на сайте Федеральной налоговой службы в разделе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам». Солым ташламасы булган солымнарның гомуми суммасы 100 сумнан ким булган очракта солым түләүче Россия Федераль солым хезмәтенең солым түләүченең шәхси кабинеты интернет-сервисын кулланучы булса һәм шул ук вакытта солым органына солым документларын кәгазьдә алу кирәклеге турында белешмә җибәрмәсә, солым белдерүләре җибәрелми. Башка очракларда 1 ноябрьгә кадәр хәбәр килмәгән очракта солым түләүчегә солым инспекциясенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Заплатить начисленные налоги удобнее всего такими способами. На портале госуслуг. Исәпләнгән солымнарны түләүнең алдагы уңайлы ысуллары бар. Дәүләт хезмәтләре порталы аша солым түләүченең шәхси кабинетында, солым түләү сервисы аша Федераль солым хезмәте сайтында, шәхсән банк бүлегендә хәбәрнамәдән алынган реквизитлар буенча солымны үзегез өчен дә, өченче затлар өчен дә түләргә мөмкин. Так и за третьих лиц. Солым базасы солым салу объектына карап аерыла. Если не оплатить налоги вовремя, то вы становитесь должником, и вам ежедневно будут начислены пени в размере. Әгәр дә солымнарны вакытында түләмәсәгез, сез бурычлы кешегә әвереләсез. Пени исәпләнә башлаячак. Бу очракта солым органы срогы чыккан солымны түләү турында таләп җибәрәчәк. Түләмәгән очракта солым органы судка мөрәҗәгать итәчәк. Мәҗбүри түләттерү һәм Россия Федерациясеннән читкә чыкканда каршылыкларны булдырмас өчен билгеләнгән срокта түләү башкарырга кирәк. Необходимо производить уплату в установленный срок. Әгәр дә солым түләүче уведомлениедә хата тапса, солым органнарына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Кредит тарихы. Аны финанс досье дип атыйк. Анда тулы мәгълүмат, сумма килешүнең гамәлдә булу вакыты, бурычлар, түләү датлары, дөрес сценарий, Ренат Шакирҗановның кысыман кредит тарихы яхшы булганда. Я один только раз брал кредит, быстро погасил. Мин бер генә тапкыр кредит алдым. Аны бик тиз арада түләдем. Минемчә, миндә хәзер яхшы кредит тарихы. Менә миңа көн саен банклар шалтырата һәм кредит алырга тәкъдим итәләр. Һәм мин яңадан кредит алырга микән, юк микән дип уйлыйм. Брать ли мне кредит? Һәм дөрес эшли дә. Белгечләр киңәш иткәнчә, әгәр сез банктан кредит алырга җыенасыз икән, алдан ук үз кредит тарихыгызны соратып алырга, ә иң мөһиме барлык уңай һәм тискәре якларны бәяләргә кирәк. Торак коммуналь хуҗалык буенча, алимент, штраф буенча түләнмәгән очраклар банклар өчен баш тарту сәбәбе булырга мөмкин. Ә кеше вакытыннан алда түләргә теләсә, Банкам не интересно, когда человек, взяв займ... банкларга кеше ниндидер зур срокка займ алып, аны тизгенә түләп бетерүе кызык түгел. Чөнки банк кредит биреп, нинди дә булса табыш булуын күздә тота. Кеше кредитны вакытыннан алда кире кайтарганда, банклар моңа тискәре карыйлар. Тик мин моны дөреслеккә караганда мифка күбрәк туры килә дияр идем. Вот, нежели к правде. Кредит тарихы булмау кредит бирүдә баш тарту өчен сәбәп түгел. Ә менә банклар тарафына хупланмаган гаризалар саны сезнең тарихны бозачак. Кредит тарихын банклар аша соратып алырга була. Бу түләүле, әмма тиз һәм оператив. Тагын күп функцияле үзәктә яки дәүләт хезмәтләре аша мөмкин. Әмма башта сезнең кредит тарихы булган кредит бюросыннан реестр сорарга кирәк. Чөнки төрле банклар мәгълүматны төрле бюроларга җибәрә. То есть, если вы, не заказав изначально реестр, Әгәр сез башта ук нинди бюроларда реестр булуын ачыкламыйча запрос җибәрсәгез, анда сезнең кредит тарихы булмау очрагы да булырга мөмкин. может быть такое, что там не будет истории. Кредит тарихын бозган иң төп сәбәпләр вакыты узып кичектерелгән түләүләр, кредит алу сораулары күп җибәрелү очрагы, зур финанс йөкләнеш һәм микрозаймнар алу. Кредит тарихын төзәтергә мөмкин, әгәр анда хата банк гаебе белән булса, мондый хәлләр дә очрый. Это бывает, если банк не своевременно подал информацию Бу о банк закрытии кредитны ябу кредита, турында үз вакытында подал мәгълүмат неверную бирмәгән, информацию гамәлдә кредит о яки действующем просрочка кредите булу или турында наличии дөрес булмаган просрочки. мәгълүмат биргән очракта Также була. Шулай ук бывает еш караклык часто гамәлләр була. Кайчан мошеннические сезнең паспорт действия, мәгълүматлары когда буенча онлайн онлайн микрозаймнар займ рәсмиләштерелә һәм бюрода бу кешенең бурычы бар дигән мәгълүмат эленеп тора. В истории висит информация о том, что у человека есть долг. Кредит тарихы заемчыларда гына түгел, ә поручительләрдә дә бар. Һәм моны поручитель булырга ризалашканда истә тотырга кирәк. Әгәр сезнең гаебегез буенча бурыч вакытында түләнмәгән икән, бу очракта тулысынча түләп бетергәндә генә тарих яхшырачак. Әгәр моннан соң 10 ел дәвамында кредит тарихында бернинди язма барлыкка килмәсә, ул юкка чыгачак.
РИА Новости агентлыгы хәбәр иткәнчә 9 ноябрьдән Россия, Багам, Иран, Нидерланд, Норвегия, Оман, Словения, Тунис, Швеция һәм Таиланд белән даими авиа элемтәне яңадан башлап җибәрә. Авиа элемтә коронавирус пандемиясе аркасында туктатылып торган иде. Моннан тыш Россия 9 ноябрьдән Австрия, Швейцария, Финляндия һәм Берләшкән Гарәп Әмирлекләре белән авиа элемтә чикләүләрен бетерде һәм Албания, Болгария, Венесуэла, Венгрия, Германия, Греция, Испания, Италия, Мальдива, Мальта, Македония, Франция белән рейслар санын арттырды. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда. Команда противников, равняйсь. Смирно, равнина, середину. Азнакайда хәрби хезмәткә көзге чакырылыш дәвам итә. Тугрылык, намус, виждан һәм иман төшенчәләре кабат Әлмәт сәхнәсендә. Халиулла Ахметшин исемендәге Ялкавай авыл тарихи музее иң беренче Татарстан Республикасында иң беренче оешкан музейларның берсе. Әлмәт районы Түбән Абдул авылы төбәкне өйрәнү музеенда кунакта. Реклама тиз узачак, безнең белән калыгыз. Ә хәзер юлдагы яңалыкларга. 8 ноябрьдә иртәнге сәгать 11 тирәсенә Казан-Оренбург автоюлында үлем белән тәмамланган юл транспорт һәлакәте теркәлгән. 60 яшьлек КАМАЗ автомобиле йөртүчесе Әлмәт-Чупай автоюлына Казан-Оренбург Акбүләк юлының бөҗрә белән кисешкән урында куркынычсыз тизлек сайламаган. Юл читенә чыккан, нәтиҗәдә юл кырыена төшеп китә. Авария нәтиҗәсендә йөк автомобиле йөртүчесе урында ук һәлак булган. Транспорт чарасы механик зарарланган. Bir gün aldaraq 7 ноябрьдә төнге 9-га якын Фәхретдин урамы буенча 24 номерлы йорт каршында җәяүлене бәрдергәннәр. 43 яшьлек Renault Duster автомобилен йөртүче Фәхретдин урамы буенча Герцен урамы ягына 8 март урамына таба барганда 1992 елы җәяүлене бәрдерә. 29 яшьлек егетнең тиешле булмаган урында һәм светофорның тыю сигналына баруы билгеле. Юл транспорт хәрәкәте нәтиҗәсендә 29 яшьлек җәяүле Татнефть минсанчастының кабул итү бүлмәсенә китерелгән һәм нейрохирургия бүлегенә озатылган. Тагын бер очрак берничә сәгатькә алданрак Яршаллы Зәй Әлмәт автомобиль юлында булган. 28 яшьлек КАМАЗ автомобиле йөртүчесе Яршаллы Зәй Әлмәт автоюлы буйлап Рус Акташы авылына таба барган. Башлангыч мәгълүматларга караганда бурылышта каршы юнәлештә хәрәкәт иткән Kia Ceed автомобиленә өстенлекләр бирмәгән һәм аңа килеп бәрелгән. Юл транспорт хәрәкәте нәтиҗәсендә Kia Ceed автомобиле йөртүчесе төрле җәрәхәтләр белән Татнефть медсанчастьның кабул итү бүлмәсенә озатылган. Аңа амбулатор дәвалау билгеләнгән. Синоптиклар якын арада көннәр суытып, юлларда бозлавы хасил булу ихтималы хакында кисәтә. Юлларда сак булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Башка темаларга. Азнакай районында хәрби хезмәткә көзге чакырылыш дәвам итә. Егетләрне армия сафларына тантаналы төстә озатуда район башлыгы Марсель Шәйдуллин да катнашты. Теманы махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллин дәвам итә. Команда противников, равняйсь. Смирно, равнина, середину. Якыннарын солдат хезмәтенә озату өчен хәрби комиссариатка егетләрнең әти-әниләре, туганнары җыйналды. Хәрби комиссар Рәдиф Камалиев аларга барлык азнакайлылар исеменнән изге теләкләрен җиткерде. Это те ребята, которые прошли все испытания, которые прошли медкомиссию. Булар барысы да комиссия үткән, барлык сынауларны, әңгәмәләрне үткән егетләр. Хөрмәтле әти-әниләр, сезнең улларыгыз армия хезмәтен үтәргә лаек. Барысы өчен дә сезгә дә зур рәхмәтемне җиткерәм. Уңышлар сезгә, егетләр. Красивые. И думаю, что будет все хорошо. Рахмат сезгә. Удачи вам, ребята. Через 12 месяцев все здесь. Имам Хатип Азат хәзрәт әйткәнчә, дуга белән башланган юл уңышлы булыр. Армия хезмәте җаваплы чор, шуңа күрә гаскәри хезмәткә сәламәт, ныклы, чыныккан егетләр сайланып алына. Район башлыгы Марсель Шәйдуллин булачак солдатларга, аларның әти-әниләренә рәхмәт әйтеп, егетләргә истәлекле кул сәгатьләре тапшырды. Азнакай егетләре уңышлы хезмәт итеп, туган якларына исән-имин әйләнеп кайтсыннар. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт Татар дәүләт театрында кабат премьера. 8 ноябрь кичендә театр коллективы үз тамашачысына Хәсән Сәриян әсәре буенча куелган Агыйделнең ар-ягында исемле спектаклен тәкъдим итте. Тугрылык, намус, виждан, иман һәм Россия халыкларын берләштерә торган уртак тарихыбыз хакындагы спектакльне безнең иҗат төркеме дә күреп кайтты.
Әнене кызганып, әти белән бик нык ачуланыштым. Танылган язучы һәм әдәби тәнкыйтьче, филолог Хәсән Сарьян иҗаты татар театры тарихында сәхнәдә беренче тапкыр яңгырый. Аның турыда замандашлары Сарьянның барлык әсәрләрендә дә эчке сагыш моң бар дип язган. Авторның бу стиле спектакльдә дә чагылыш таба, аның нигезендә җәза повесте. Сюжет төзеклеге, композицион җыйнаклык, җиңелчә юмор белән өретелгән тыгыз фикерле Хәсән Сарьянны иҗат башлангычында ук үзенчәлекле язучы, тел остасы итеп таныта. Совет кешеләренең яшәү мәгънәсен, гаделлек өчен көрәшен, гуманистик идеалларын заманча яңгырашта бәян иткән повестлары автор аеруча зур уңыш китерә. Агыйделнең аръягында спектакль детектив жанрда. Анда советлар заманында иң олы бәйрәмдә үтерелеп ташланган беренче коммунистның үлем сәбәбен ачыклыйлар. Үтерүче хөкем ителә, үз гөнаһын Бөек Ватан сугышының алгы сызыгында каны белән юган Фидаил авылына кайткач та тынычлык тапмый. Барлык бәла-казада бары аны гаеплиләр. Шулай да мәрхүмнең улы Даниялга әсәр аның исеменнән бәян ителә, атасының үлемендә гаепсезлеген әйтер көч һәм иң мөһиме шул сүзләргә ышаныч табып өлгерә. Нәтиҗәдә Даниял ана театрның яшь артисты Гөлназ Юсупова башкарды, гадел хөкемдар булып ирешә һәм үзен борчыган төп сорауга җавапны еллар узгач кына таба. Чын җинаятьче билгелем пәрдә ябыла. Ә менә сәхнәнең үзәгендә утырып караган бер дистә тамашачы һәм пандемия шартларында тамаша залын яртылаш тутырган театр сөючеләр өчен уйланырга, спектакль барышында туган күп санлы сорауларга җавап эзләргә генә кала. Реквизит сыйфатында чын татар күренеше әйберләре һәм кием салым кулланыла. Бигрәк тә хәрби форма булар барысы да узган гасырның 40-60 еллары рухына алып китә. Үзәктә утырган тамашачы биредә реквизитмы, телсез шаһитме, әллә милләтенә карамый һәр халыкның уртак тарихы булган үткәнебезнең хөкемдарымы кем ничек тели шулай кабул итә. Һәр хәлдә спектакльнең режиссеры Айрат Әбүшахманов, рәссам Геннадий Скоморохов, композитор Илшат Яхин, ут буенча рәссам Илшат Саяхов һәм әлбәттә инде Татар дәүләт драма театры артистлары чираттагы күмәк иҗат имешләрен башкаларыннан аерылып торырлык итеп башкарып чыга алды. Хәрби форма буенча консультант булып 30 елдан артык стажлы хәрби кием атрибутика коллекционеры Мәскәү, Казан, Самара театрларына һәм музейларына үз коллекцияләреннән хәрби форма тәкъдим итүче Владислав Куранов чыгыш ясаган. Радифа Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Авыл тормышының бүгенгесе аның данлы үткәне белән тыгыз бәйләнештә. Гомер-гомергә үткәне барның киләчәге бар дигәннәр. Шуңа күрә үзен хөрмәт иткән халык үткәнен бертөкләп җыя һәм кадерләп саклый да. Әлмәт районы Түбән Абдул авылында урнашкан Төбәкне өйрәнү музее шул сирәкләрнең берсе. Әлмәт муниципаль районының Халиулла Әхмәтшин исемендәге Елхавой авылы тарихы музеена 1961 елның 20 декабрендә ТАССРның атказанган мәдәният хезмәткәре, Бөек Ватан сугышы ветераны Әхмәтшин Халиулла Хәйрулла улы нигез салган. Халиулла Әхмәтшин исемендәге Ялхавай авыл тарихы музее иң беренче Татарстан Республикасында иң беренче оешкан музейларның берсе. Музейны оештыручы авылдашыбыз Халиулла Әхмәтшин. Беренче экспонат музей экспозициясендә урнашкан 1734 елга бер тиенле бакыр тәңкә булган. Музей фонды бүгенге көндә 14 мең тирәсе экспонат тәшкил итә. Ул үз эченә графика, рәсем сәнгате, скульптура, гамәли сәнгать, көнкүреш һәм этнография предметларын, нумизматика предметларын, документларны, табигый фәнни коллекция предметларын, басма продукция предметларын ала. Экспозиция җирдә тормыш барлыкка килгән мизгелдән алып хронологик эзлеклелек белән 7 залда урнаштырылган. Ул археология, туган як табигаты, 19 гасыр крестьян йорты, колхоз оешуы, Бөек Ватан сугышы елларында Елхавой кешеләре, сугыштан соң колхоз, Елхавой урта мәктәбе тарихы, кара алтын табышлар бүлекләреннән тора. Һәрберсендә диярлек Халиулла Әхмәтшинның үз куллары белән ясалган эшләре бар. Шушы музейны бөтен авылдашларыбызга, яшьләргә, киләчәк буынга бик зур бүләк иттереп, мәдәни ядкәр иттереп оештырып калдырган кеше. Бик күп тырышлыклар куйган ул менә шушы музейны оештырырга. Килүчеләргә күргәзмә заллары буйлап күзәтү экскурсиясе, Түбән Абдул һәм Елхавой авылы буенча күчмә экскурсия, музей дәресләре, халык уеннарын кулланып лекцияләр, балалар һәм өлкәннәр өчен чаралар тәкъдим ителә. Тапшыруыбыз ахырында тагын бер файдалы мәгълүмат. Иртәгә 10 ноябрь көнне 8 сәгатьтән алып эшләр тамамланганчы Петуховка пистәсендә салкын су бирү туктатылачак. Мондый чикләүләр шәхси секторның Поселковый урамында урнашкан Әлмәт автомобиль юллары идарәсе объектына су тоташтыру сәбәпле кертелә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Алия Бейрамалова сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр.